Сәлем дуслар, Азатлык радиосының подкаста. Бүген студияда мин Эльвира Гарипова һәм минем белән кунаклар бар. Алар Ирактан, Кипрдан килделәр. Илнар Җиһангиров һәм Алсу Җиһангирова. Сәлем Илнар, сәлем Алсу. Сәлем. Исәнме Эльвира? Бераз таныштырып үтәм. Илнар Җиһангир, ул Казанда бик озак еллар эшләде. Ул пиар белгече, үзе тумышы белән Чаллыдан. Һәм Алсу Җиһангирова, ул тумышы белән Башкортстаннан, Илеш районыннан, Тураща авылыннан. Сез аны җырчы Мәрьям буларак та таныйсыздыр, беләсездер. Хәзер алар Кипрда яшәп ята. Сөйләгез әле зинһар өчен, ничек анда сез килеп чыктыгыз? Ул менә татарлар йөри инде ул. Иң беренчедән мин анда эш таптым. Эш тәкъдим иттеләр. Шуңа китергә булдык гаиләбез белән. Инде 3нче ел китте анда яшәүебезгә. Кипрда татарлар турында Алсу сөйләр инде яхшырак. Кипрда татарларына сөйләр мен әйтәсе килә Илнар инде кайтып әйткән өйгә май аенда җәй көне чемоданнарны җыябыз да китәбез Кипрга дигәч инде әлбәттә мин югалып калдым, бик куркып калдым, чөнки куркытты беренчедән билгесезлек. Әмма менә хәзер инде 3нче ел яшибез. Шуны әйтәсем килә. Менә бер көндә үкенмәдем, чөнки ничектер начар якка безнең тормышыбыз үзгәрмәде, әлбәттә киресенчә яхшы якка, яхшы. Кипрда татарларны әлегә мин булып торам берләштерүче, чөнки инде былтыр инде 2018 елда татарларны җыеп Сабантуй үткәрдем. Алла бирсә бу ел апрель аенда булачак. Әлбәттә мөмкинлегегез булса килегез, сезне дә көтәбез. Рәхим итегез. Шулай татарлар. Шакырабыз, мөмкинлегегез булса түгел, шакырабыз. Килегез, зинһар. Бик шат булырбыз. Кипрда татарлар бар. Әлбәттә Татарстанда беренче елны әйткәннәр иде, ышанмыйбыз Кипрда татарлар булуына. Сабантуйны үткәреп күрсәттек, хәзер барысы да ышана, барысында киләсе килә. Шулай булгач яшибез. Илнар, кара әле, менә син күчеп киткәндә теге яшь егет түгел инде, студент та түгел, ир уртасы диярлек кеше, һәм менә тамырларыңны калдырып, инде барыбер күпмәдер фатирда булгандыр инде. Мәктәпләр, балаларда бит теге кичкенә балалар түгел иде, инде мәктәптә укыйлар идеме? Һәм менә шу авыр булмады, менә шу именно психологик яктан сиңа ничек булды менә шушы кубарылып китү? Беләсеңме, мин үзем теге ничектер кайсыдыр җиргә анык бәйле яшәп ята торган кеше түгел. Мин кемнәр белә инде. Мин үзем Төркиядә укыдым. Университет чагымда шунда университетымны Төркиядә тәмамладым. Кудан соң сразу Казанга күчтем. Гаиләмне шунда алып килдем. Һәм инде шунда эш тәкъдим иткәч, уйладым, ник әле тормыш шундый мөмкинлек бирә икән, ул һәркемгә дә эләкмәй әле андый мөмкинчелек. Шуңа минем гаиләмә яхшы булса, комфортный булса, балаларыма яхшы булса, тормыш иптәшемә яхшы булса, миңа да яхшы булачак бит әле дип, кайда яшәсәң дә, минем өчен ул мөһим түгел. Торган җирем миңа мөһим булсын, гаиләм тыныч булсын, гаиләмә ашасын, яхшы булсын. Яхшырак булса, димәк, миңа да шул чакта яхшы. Шундый шартлар килеп чыкты, шуңа мин безгә анда яхшырак булыр дип ышанып, гаиләмне алып килдем һәм үкенмәдем дә. Ярар. Кайтып җөрисез, Мәрьям, менә синең бигрәк тә туганнарың моңа ничек нәрсә диде инде? Барыгыз, ярар кызым диделәрме? Бармасагыз әйбәтрәк булыр диделәрме? Ничек әйтим? Алай дип кенә әйтеп калмадылар. Әни белән тик кычкырып җыладым башта. Ишеткәч Кипрга китәсен бөтенесе югалып калдылар. Инде ышанып бетмәделәр. Бер ел яшәп карарлар да кайтырлар дип өмет иттеләр. Әмма инде менә без яшибез. Әлегә яшәгән кадәр яшибез, кем белә? Тормыш ничек итер? Бәлки кайтырга да туры килер, бәлки башка илгә китергә туры, бәлки шушында гына яшәрбез. Беркем дә белми иртәгә нәрсә буласын, Эльвира. Балаларыгыз ничек хис итә үзләрен, һәм балаларга авыр булмады, һәм менә балаларыгызны татарчарак итеп тәрбияләү мөмкинлеге бармы? Татарчалык дип әйтим, монда әлбәттә алар урыс мәктәбендә укыйлар. Инде андый мәктәп бармы? Бар, Кипрда бар, инде 3 авыллар. Татар теле юк анда, грек телен әлләр, һәм инде инглиз теле бик яхшы өйрәнеп киләләр инде, урыс телен. Татарча инде безнең менә минем шушы матур бәйрәмнәр үткән арада алар инде милләттәшләр белән аралашып
анда аларга җырлау мөмкинчелеге дә бар. Татарча мин аларны өйрәтәм. Ничек тә булса теләмәсәләр дә укытам, шигырьләр сөйләтәм, татарча диктант язуда катнаштык. Инде без ноябрь аенда яздылар утырып, әни әйтте дип. Шулай булгач, оныттырырга мөмкинчелек бирмәскә тырышам инде. Гаиләдә нинди телдә сөйләшәсез, үзара аралашасыз? Гаиләдә без русчада сөйләшәбез, татарчада сөйләшәбез. Нормальный татар гаиләләре сыман. Әйтерсең лә теге Казанда бөтенесе саф татарча гына сөйләшә, әниләре, балалары белән. Кая инде. Шуңа әйтәм бит инде. Менә безнең балалар беренчесе татар садигына йөрде. Балалар үзара русча сөйләштеләр, анда татарча сөйләшкән кеше юк. Татарча өйрәнергә дип баланы бирдек татар садигына. Менә урысча өйрәнеп кайта, чөнки анда әлбәттә тәрбиячеләр урыс иде. Татар садигында менә шулай. Шуңа әйтәм, балалар инде урыс балалары күп, менә урысча өйрәнеп анда кайтты. Шулай булгач, барыбер татар шаны белә улысы әйбәт кенә яхшы. Авылда да барыбер сөйләшәләрдер. Авылга каникулларда үзләре генә авылга кайтып киткәннәре бармы? Менә авылда кайтып җәй буе ятып килгәннәре. Авылга каникулга кем җыела дип уйлыйсың? Шул инде төрле шәһәрләрдән балалар инде. Алар әле татар авылында шул балаларны урысча өйрәтеп бетереп китәләр каникул вакытында. Шулай, авылда да телевизор, YouTube, интернет, алар рәхәтләнеп русча сөйләшәләр, минекеләр дә кайталар да. Вата җимлә булса да минекеләргә русча җавап, русча сөйләргә тырышалар инде. Битем сөйләмәгез, татарча беләләр бит алар. Татарча өйрәтегез, татарча сөйләгез. Юк, алар да ничек тә булса, авыл балалары да русча сөйләшергә тырышып, һәм кайберләре бик яхшы сөйләшә. Кичкенә булсалар да. Шулай, гомумән Эльвира, менә без үскәндә бит инде әлбәттә пычракка батып, бәккә батып, елгаларда су кирип, менә шулай итеп уйнап, чабып, нитеп үстек, беләсеңме? Ныклы булып. Хәзер балалар очраша, аларда тынлык, менә уйнау дигән нәрсә юк. Һәрберсе үзенең кулында менә шушы планшет, компьютер, гаджет, менә шушындый утырганнар. Карап түгәлеп, менә аларны ничек аерып алып булмый, чөнки алар менә шунда менә аларның менә аралашу дигән нәрсә ничектер читкә. Ишегендә алар шул сетка буенча уйный бит инде. Сетка буенча уйный. Шуңа менә без әйбит менә каядыр сәяхәткә чыгып китәбез, менә шул балаларга безне өйдә калдырыгыз әле диләр. Без менә ашарга калдырыгыз, әйбит менә телефоннарны калдырыгыз, иркенләп йөреп кайтыгыз диләр. Сездә дә шулай, бездә дә шулай. Бездә дә нәкъ шулай. Безнекеләр әле кичкенә үзләрен бик калдырып булмый. Алар әйтәләр: "Дәвәнине чакырыйга әле. Сезнең бу атнаны бер кая да бармыйсызмы? Кинога барыгыз, тегендә барып килегез, менә Казанда дәвәниләрен чакырабыз да, алар дәвәнисе әйтми, бер сүз әйтми. Алар рәхәтләнеп дәвәнисе пешергән коймага ашап, интернетта утырып, уен уйнап, гаджетта утырып рәхәтләнеп. Нормальный балалар бит. Шулай көлке белән, дуслар, бу бит зур проблема. Менә әтиәнигә бер яктан теге җайлы, балаларны утыртып куйдың, тынычлык, шундый туздырмыйлар, чапмыйлар, җибәрмиләр. Собрам, мин дә кайчакта бирәм дә, или үзем тынычланып, йоклап аламмы, или җыештырып аламмы, или бер нәрсә эшләп аламмы. Аларның зур проблема, чынлап та менә, алар кирип киткән, алар башка дөнья белән яши. Дөрестән менә без үскәндә күпме китаплар укылды, юк, аларны китап укытуда авыр хәзер. Син беләсеңме, сезнең нигезгә теге вклиниваться итәм әле сезнең теге әни белән әни сөйләшүенә. Сез менә әйтәсез дөрес түгел дип. Бәлки ул шулай дөрестер дә. Менә без үскән вакытта ул безнең икенче төрле иде. Безнең мөхит икенче иде, безнең мөмкинчелекләр икенче иде. Безнең баш фикерләр гомумән үзебезнең тәрбия икенче иде. Алар бит хәзер икенче төрле. Бәлки аларның балалары тагын да икенче төрлерәк булыр. Может быть, хәзер ул теге менә какой-то индивидуализм нигенә бара торгандыр. Ул может это нормальная вещь. Сез менә шуны уйлап караганыгыз юкмы? Мин аның турында шулай уйлыйм, бер психологны укыйм да, инде алар әйтәләр, алар 100 ел яшәячәк ул балалар. Медицина алга киткән, анда нәрсә? Алар нинди башка әйберләр уйлап чыгарачаклар. Сез аларны шундый итеп кабул итегез. Менә шулай итеп кабул итәргә тырышыгыз дип әйтәләр дә, бәлки аларга ниндидер юнәлеш бирегез. Мәсәлән, кемдер видео төшерәндә, YouTube'та утыра икән, аларга мөмкинлек бирергә, һәм үзенең бераз гына контролингдәме, белмим, шул юнәлешне, шул үзенең талантынмы, нәрсәсен ачып җибәрергә. Ул бит ул менә иң бәләкәй вакыттан, кичкенә вакыттан башлап, сразу
Нинди теге заманча гаджетлар бар, нәрсәләр бар, алар барсын да белә уже теге укырга белмәсә дә безнең малай беренчесе укы язы белмидер, әйме? Шул 3 яшендә Яндексны ачып, игра дигән язуны теге тик 4 нейне хәрефне табып шуннан язып уйнап утырадыр шуны онлайн игрушкалар. Ну бит инде бу бит это же значит, что теге бүтән знаниялар булмаса да ул шуннан карап, әле шулардан үзләштереп алдан, синнән алдан, әле әнисен өйрәтеп утыралар ничек эшләргә икән. Алар өйрәтә инде. Алар инглиз телендә бик тиз өйрәнә. Менә бу Майнкрафт уеннары мәсәлән, анда командаларны инглиз телендә язарга кирәк икән инде. Алар YouTube'тан карый да бер сүзне һәм теге уеннар узалар бит инде. Прохождение игры алар шуны карыйлар. Карыйлар да инде. Шуннан соң шундагы кодны бунда уеннарына язалар. Ул инглиз телендә. Там бокс там ачарга, open анда ябарга, или түзергә, өстәргә. Шул командаларны инглиз телендә язып, кайбер сүзләрне алар миңа караганда да күбрәк сүзләр белән, мәсәлән, инглиз телендә яз. Мәктәптә укымаган килеште әле ул телне. Бер яктан караганда менә шундый үсеш тә бирә инде ул, әйме. Икенче яктан караганда барыбер бер шома дигән әйберне белергә кирәктер инде. Да, шома дигән әйбер шигә куелса, ансы, конечно, әлбәттә дөрес булыр. Азатлык радиосы, татарча подкаст. Алсу Сабан туйлар уздырганда сезгә Татарстанда ярдәм иттеме? Узган елны ул ниндидер ярдәм булдымы? Ул ничегрәк аны менә Лаиш районыннан килделәр сезгә? Беренчедән әйтим, ярдәм булды дип әйтәсем килә. Лаиш районында мин соңгы елларда эшләдем үзем. Мәдәният җитәкчесе булып эшләдем. Шуңа күрә юкка гына Лаиш районы килмәде анда. Мин инде әйттем бит инде, татарлар булганлыгына ышанып бетмәде, әлбәттә Конгресста мин культта дип инде, әмма Лаиш районы ышанды, алар ышанды миңа. Шуңа мин инде Конгресска хат язып, һәм инде Лаиш районына кире нейне хакимият башлыгына хатны җибәреп инде Михаил Павлович Афанасьевка. Ул инде үзенең кешеләрен җибәрде, менә мин сораган җырчы, биюче, шуннан. Әйәндә аларны беләсез. Алар килделәр, әле алар үзләре генә килмәде күпме, алар уенга менә капчык таба алмадым, Сабан туенда капчык киеп җыра, капчыкка тиклем күтәреп килделәр алар. Костюмнар алып килделәр. Костюмнар, бүләкләр безгә алып килделәр. Әмма ул анда Кипрда яшәүче татарлар Илнар кайларда эшлиләр? Россиядән килүчеләр шул исәптән татарларда. Күбесе анда финанс яки банковский компанияларда эшлиләр. Форекслар, фондовый брокерлар, шуннан соң геймдев, то есть разработчики игры инде бу уеннарны җитештерүчеләр. Күпчелек IT белән бәйләнешле. IT һәм финанс, финтех и шул IT вот. Ул анда салымнар әзрәк түләү белән бәйле микән теге? Гомумән, Кипр компаниялары чит илдән килгәннәргә яхшы теге налоговый льгота бирәләр. Именно чит илдән килгән компанияларга. Шуның өчен аларга шунда җайлы, уңайлы, климаты яхшы, гомумән налоговый климат яхшы, законодательство яхшы. И шуңа күрә менә бывший СССРдан чыккан кешеләр какой-то такой кластер есть. Мощный. Бигрәк тә менә шушы Лимассол шәһәрендә, без яшәгән шәһәрдә, анда инде хәзер 3тән 1се урыс кешесе дип әйтәләр. Урыс, Украина шул нидән инде элекке союздан чыккан кешеләр. Һәм шул исәптән татарлар да бар, әлбәттә. Әмма сезнең теге Төньяк Кипрга чыкканыгыз бармы? Анда ниндидер кыенлыклар бармы? Анда ул шикме ул анда нәрсә ул анда? Төньяк Кипр без яшәгән як, менә теге греческий сторона дигән республика Кипр. Төньяк Кипр дигән нәрсәне ул аны гомумән официаль рәвештә кабул итми, чөнки Төньяк Кипрны Төркиядән һәм Төркиядән башка, по-моему, бер илдә танымаган. Ул официаль рәвештә ул ил юк. Шуңа күрә ул какой-то вот считается оккупированной территорией просто. Вот. Анда чыгып йөрүнең бер кыенлыгы да юк, просто син анда чыкканда паспортны контроль итәсең, инде паспортны тикшерәләр, и кергәндә паспортны контроль итәсең шул. Без анда чыгып йөрибез. Анда гомумән менә безнең Көньяк Кипрда булмаган шактый кызыклы шәһәрләр бар. Анда Киренея, Фомагусталар бар. Анда тауларда бик матур теге средневековый замоклар бар, җимерек хәрабәләре бар.
гомумән анда кызык, кухнялары безгә якын, теге телләре мин төрк, хәләл ризык төрк телен белгәч аралашу да теге җиңел, шуңа күрә анда төрекчә сөйләшәләр, төрек ширкәтләре, анда төрекчә сөйләшәләр бит, менә ашау дигәннән чынлап та теге үзебезгә яраклы ашау табу кыенмы? Әллә кыен дип әйтмәс идем. Минем безнең аша ягыннан Татарстаннан килеп бер дә үзгәрмәде дип әйтсәм дә, өстәлде генә безнең яңа төрле ризыклар. Шул барыбер бәлеш тә калды, тукмачлы аш та, эчпишмаклар да. Безнең бит иннар миннән тәмрәк пешерә. Аның Инстаграмына карыйм да инде. Берәр әллә ресторанда ашап ибәрәсең дип әйтеп карыйм мин аганны. Мин татар ризыклары буенча ул инде гриль белән алып куйды, әлбәттә шунда кыздыра пешерә. Инде көндез миңа яза башлый, бүген нәрсә кыздырыйм дип. Мин нәрсә дисә, кыздыр, пожалуйста, миңа бит инде кичкене ашарга әзерлисе юк дигәнсез. Эшеңне эштән кайта да менә иренмичә итен алып кайта, тегесен таба, шулай итеп кыздыра, барсын да эшләй. Молодец, ул минем шулай бит. Балконга чыгам да балконда гына. Сез Россиядә күз алдына китерәсезме? Берәүсе балконда грильдә кыздырып атрамы, юкмы? Әле җитмәсә, Эльвира, мин яңа елга кайткач самавыр алып килдем. Әле самавырларны нәрсә белән ничек күтәреп алып килдең син? Самолетка ничек киттеләр? Самавырны алып кала яздылар минем Мәскәүдә, шулай бу үткән сайын контрольдан сорыйлар нәрсә бу тимер күтәреп барасың да, ручная кламинтин иннар әйтә, борынын гырт сындырсаң гырт кире кайтарып җибәрәм дип яңа самавыр алып кайтырга. Багажда бетерәләр аны сразу ручная кладь. Бәйләнделәр самавырны бирмәдем берәүгә дә, шуны дип алып килеп менә шундай үләннәр алып килдем әле минем дә карлыган яфраклары, чәй яфраклар мәшеп самавырны. Мәтрүшкәләр белән менә Кипрда балконда ибет шулай итеп чәйләр эчеп утырабыз без теге. Илнарның ит пешерә дигән татар ирләре бит инде ул бик нитеп бармый, менә ашарга пешерү буенча, ни буенча андай бергә бик кулларын тыгасылары килмей, шаккатып утыра. Ул теге үзләре теге студент булмаган кешеләр шулайдыр ул. Чөнки бит инде бер үзең студент булып яшәсәң, анда ничек инде ашарга пешермисең дә, ничек ризыкка кулыңны тыкмыйсың да инде. Шул вакытта ничектер өйрәнеп итеп калдым да, моны үземә кызык. Аннар алсу сиңәдер инде. Башкортлар бар микән анда синең аралашканың юкмы инде башкортлар белән? Син менә үзең Башкортстаннан һәм ниндидер Башкортстан белән бәйләнеш ясап караганың һәм бәйләнеш эзләп караганың юкмы? Башкортстаннан инде Илеш районы торучы авылыннан дидем бит инде. Менә Сабантуй үткәрдек, Башкортстаннан килгәннәр иде. Безнең дуслар да бар, Уфадан нидән аралашып яшибез һәм инде чын башкорт киемендә, националь күлмәктә оныгы белән бабай килгән иде булдыр, шулай нигә Сабантуйга мин әле фотоларда куйдым. Алар инде Гомәр исемле, ул нейрохирург. Кипрга күчеп килгән бик танылган кеше ул. Аның инде Яңа гасыр каналыннан да алып киттеләр, алардан инде бик зур интервьюлар ясап, шуңа быел да аны көтәбез инде, чакырыбыз дип уйлыйбыз. Бар башкортлар әлбәттә. Алар ниндидер теге яклардан, башкорт якларыннан ул абзый, башкорт ягыннан иде. Салават районыннан. Салават районыннан иде. Тумышы белән микән, шул тамырлары белән микән инде, шул яктан инде, в общем. Минем әнинең туган районыннан булып чыкты бу. Менә әнинең Салават район. Шуңа мин үзем Башкортстаннан булгач, мин бит инде ике якны да Татарстанда 17 ел яшадым. Башкортстанда тудым, укыдым, бүтән туганнарым, дусларым анда бар. Ике якны да нык якын күрәм, яратам, хөрмәт итәм. Шуңа мин дә татарлар белән башкортларның дус булып яшәвен телим. Менә теге соңгы араларда шундый ниндидер теге җанҗаллар да туып тора бит инде Башкортстан белән, башкортлар белән. Илеш районын кемдер башкорт ди, кемдер татар ди. Анда Альберт Исмаил әле бер татар булып җирде, аннары үзен башкорт дип игълан итте. Гүзәл Уразова үзен башта башкорт дип әйтте, аннары тагын юк, мин татар дип әйтте. Менә шундый әйберләргә син ниндирәк мөнәсәбәт үзең? Именно Илештән буларак менә шу. Мин теге алар өчен җавап бирә алмыйм. Алар үзләрен татар итепме, башкорт итепме? Мин белмим, үземне кем дип әйтәм белмим. Мин икесе дәдер дип әйтәм, чөнки минем күңелемдә, йөрәгемдә башкорт та, татар да, мин аларны аера алмыйм, белмим ничектер. Чынлап әйтәм, берничек тә аермыйм, мин үземне башкорт та итеп күрәм, татар да итеп күрәм. Гомумән милләтләр арасында андый низак булырга тиеш дип уйламыйм, чөнки без барыбер без кешеләр.
Кешеләрдә булырга тиеш кешелеклелек, әлбәттә кешеләрдә булырга тиеш дуслык. Һәм инде безнең гореф-гадәтләребез, безне матур итеп бәйләй торган, безнең барыбер бер бәйрәмнәребез, татарның да, башкортның да, шулай бит. Бар дөньябыз, ничектер сүздә бар бит. Дөнья матур, дөнья киң. Бар кешедә сыя монда. Бүлешергә кирәк түгел дип беләм. Инде белмим, низаклар нәрсәдән туадыр, ул үзе кешеләр үзләре җавап бирерләр. Мин алар өчен теге бер сүздә әйтә алмыйм. Гомумән теге Инстаграмнар хәзер инде Татарстанда, Башкортстанда нәрсәләр бара. Бик ул хатным кызыксынып барырга тырышмыйм, чөнки күп вакытта мин ачам менә, ничектер шатлыклы вакыйгаларга караганда караңгы вакыйгалар күбрәк. Шуңа мин теге кайфны да төшерергә тырышмыйм. Барыбер әтиләр, әниләр сөйләп бара, әкренләп кенә ничек. Инстаграмыңда күпме язылучы бар инде, бик актив син. Мин актив. Анда син үзеңне менә блогер дип саныйсыңмы? Юк, нинди блогерны Мин саныйм, мин. Аны. Иң главный подписчик минем янда утыра, шулай булгач мин нәрсәдер теге подписчиклары җыям, кешеләр җыям дип әйткәнең юкмы? Юк, мин аның өчен борчылмыйм. Мин куям, булсын битем, подписчик була. Минем анда әйтәм. Үзе өчен куя, үзе өчен. Мин аның санын да белмим. Меңнән артык бар инде алар. Шулай булгач алар барсы да минеке куям. Инде теге подписчиклар ниләр өчен борчылучы кеше бар икән, күпме, әзме. Это психологик проблема дип уйлыйм ул кешеләрдә. Мин шулай булгач аңа бәйләнергә кирәк түгел. Теге укыган вакытта әйтәләр, әгәр дә газетаның тиражы 10,000 икән, аны 3 тапкырларга кирәк, чөнки бер өйгә бер газета килә икән, димәк аны 3 кеше, кимендә 3 кеше укый. В среднем инде бер газетаны в среднем 3 кеше укый дип әйтәләр, шундый статистика буенча, әйме? Хәзерге вакытта әгәр дә Инстаграмыңа 1000 кеше язылган икән, ул аны сине 1000 кеше генә укый дигән сүз түгел бөтенләй дә. Ул синең укый торган кешеләрең аны күбесе я подписчик түгел, я лайк куймый. Бу мине карап бара икән, мине нитә икән дип теләмиләр әле шулай итеп белүеңне синең. Просто теге шыпырт кына теге нидә шулай итеп кына карап кына баралар. 1000 подписчиков это не показатель хәзерге вакытта вообще. Общая аудитория күпкә күбрәк. Шулай реальная аудитория. Минем бер танышым бар, шул бит танышым белән дә дуслык бетте, лайк куймаган аркалыксында мин игътибар итеп бармаганмын икән, лайклар куймаган икән, шуңа бер ярты елда миңа моны чыгарып әйтте. Син миңа ярты ел лайк куймадың ди, 6 айдан соң менә хәзер лайк куйдың мине диде дә, шуңа мине блокка куйды. Миңа кызык булды, менә шундый хәлләр бар, андый кешеләрдә бар, андый кешеләрдә. Бу инде шир дип уйлыйм. Бу теге белмим, теге балалар бакчасында, балалар бакчасында кебек ниндидер бер. Ул миндә белмим, ниндидер психологик проблема. Проблема шулай икән. Так что социаль челтәрдә үзеңне ничектер шикләргә кирәкте дип уйлыйм инде. Мин менә бүген җөрдем, тиз генә куям, ресторанда утырганда тиз генә 1-2 фото җибәрәм, монсы җибәрәм, алай генә көне буе бәйләнеп утырга. Аны шулай бер җәлеп итә бит ул. Әгәр син чын икән анда, просто чын ниндидер теге ясалма түгел, менә мин матур киемдә, матур нидә түгел, әмма ниндидер үзеңне чын итеп күрсәтәсең, ул күбрәк кешене җәлеп тә итә. Бездә яратмый, бездә бөтенләй, бездә гадилек. Менә шул гадилек бездә. Без кирәк түгел анда, әллә кем булып кыланасы да килми, ничек бар, шулай без. Азатлык радиосы. Ничек бар шулай. Менә шушы нуктада, менә шушы Азатлык радиосы ничек бар шулай җөмләсендә бүгенге подкастны тәмамлыйк. Безнең белән, минем белән бүген Илнар Җиһангир, Алсу Җиһангирова, Мәрьям җырчы Мәрьям булды. Рәхмәт сезгә килүегез өчен, рәхмәт сезгә шушы җылы әңгәмәгез өчен, уңышлар. Дуслар, сау булыгыз, бу Азатлык подкасты иде.